Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләр, хөрмәтле балалар. Менә бүген 17 декабрь 2020 ел. Безнең Иске Татар зиярәтендә вакыйга, вакыйга инде яңа капка урнаштыру. Менә бу капканы яңа капка кирәклелеге, менә бунда проходта беренче юк иде. Ягъни этләр ниләр чаба иде. Шуңа күрә дә аннары бер зиярәткә ямь керер диеп, шул ният белән, мөхтәсибәт белән, администрация белән киңәшеп, шушы капканы ясарга булдык. Менә бу капка инде 105 меңгә төште. Аның инде менә 30 меңен Зенит үзе ясаучы үзе 30 мең каплады, списать итте. Тагын 30 меңен Ранис Рафисович безнең администрация каплады. 10 меңен Госман мәчете, Сахрин мәчете, Илмил хәзрәт мәчете тымалады. Тагын да 10 меңен Рәстәм хәзрәт мәчете, Үзәк мәчет, Мәлик мәчете. Тагын да инде 10 меңен безнең Западный Көнбатыш бистәсе Хаҗилар мәчете тымалады. 5 меңен Ринат Рафаат улы Стройград безнең бик актив җегет, күз тимәсен. Әйе, күп ярдәм итә. Шул исәптән менә капкага да 5 мең тымалады. Шунда безнең капканың бурычы тәмам бетте. Ягъни бу 2020 елга бер нәтиҗә ясау, йомгаклау иншалла. Менә күрәбез, күп ярдәм итүчеләр булды. Шул исәптән бу зиратның чисталыгына да быел бик игътибар бирелде. Бик күп техникалар эшләде. Кешеләр ярдәм итте иншалла. Аларга да дога кылабыз. Җан тынсы, гаилә бәхете, иншалла саулык, сәламәтлек диеп, миннән үткәнгә рәхмәт кылса иде. Тагын да безнең бу зиратның үзенчәлеге нәрсәдә? Монда инде менә 1882 90 елдагы булган кабер ташлары бар, ягъни 100 елдан артык булган күмелгән як бу. Тагын да безнең күркәм булган, хөрмәткә лаек булган мәдрәсә җитәкчеләре монда күмелгән. Шуңа күрә дә инде Аллаһ рәхмәте яусын. Әйе, шушында килеп, шунда ярдәм итеп, шунда булышкан кешеләргә. Тагын да киләчәктә милләнеп калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.